Ne gün sayın ol. Нәрселер уйлап табасың ай. Мына ул безнең дипломный спектакль иде «Баня». Бит. Шунда бик кызык бер сцена булган иде. Мин анда Победоносик мәйданында главный не кире образ инде, кире образ. Менә шунда теге бик кызык нәрсә бар иде. Утырабыз сөйләшеп шулай. Артта Сталин портреты, огромный портрет бит. Ниндидер сүз чыкты да, шул Батулла уйный торган актер әйтәйин дигән. Менә ул әшәке кеше бит ул нәрсәдер дип әйтә инде Сталин турында. Шуна мин сикереп тордым да тизгә Сталинның колакларын капладым. Михаил Николаевичның егыла көлгәнен күрсәгез шунда. Bu improvizasiya булды. Ул шунда нәрсәне бик яратадыр. İşte görmedim. Sen şunda uylap taptınız. Şunda o bana koyandır başıma kildi benim mekanik adı. Oy kaldır bana. Kaldır. Şuna göre ol bizim spektaklde bir şey bulgan. Bir şey spektakliydi anamına. Kaçalı tiyatro artistleri birinci kaç karab şak katkanlar idi. Bunlar bir gatovi artistler indi deyip bunlar nerse koyar gatovi. Bunlar deyip. Bana ol все-таки bana orası sözleri kısıla var bir. Uylamaganda. Менә шуннан башланды ул менә безнең ниләр, менә әйбәт пьесаларда уйнау. Һәм бик мөһим бит менә башланып китү, үзеңнең сәнгатеңнең кая башланып китә. Менә ул соңгы елларда уйнап башлады.